Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? QR-код һәм битлексез керү тыела. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң сәүдә үзәкләрендә хәлләр ничек тора? Бәйрәм тәмамланды, чыршылар калды, чолода агачларны эшкәртүгә кая тапшырырга мөмкин? Беренче 4 урынны КамАЗ-Мастер экипажлары алды. Дакар 2022 ралли-рейды дәвам итә. Безнең ишек алды йортларны капиталь ремонтлау һәм социаль объектлар төзү мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә шәһәр инфраструктурасы үсеше турында фикер алыштылар. Шулай итеп, иншалла, биналары 20-нче федераль һәм республика программасы буенча ремонтланачак һәм төзеләчәк. Финанслауның гомуми суммасы 100 миллиард сумнан артык. Төзүчеләр 69-нчы комплекста яңа мәктәп төзүгә керештеләр инде. Белем бирү учреждениесе 1000 ярымнан артык укучыга исәпләнгән. Моннан тыш, Чаллының 71-нче микрорайонында фельдшер-акушерлык пункты төзергә планлаштыралар. Шәһәрне масштаблы реконструкцияда көтә. Торак тапшыру программасы кысаларында 129 күп фатирлы йортка реконструкция үткәрү планлаштырылган. Безнең ишек алды республика программасы буенча яңарту исемлегенә 81 йорт яны территориясе кергән. Йогышлаулар хастаханәсен ремонтлау дәвам итәчәк. Строитель стадионын һәм берничә белем бирү учреждениесен реконструкцияләү башланачак. На стадии согласования Министерства образования республики программа капитального ремонта объектов образования, в рамках которой планируется ремонт 2 детских садов и 3 школ. Это детские сады номер 70 «Ягодка», номер 71 «Кораблик», общеобразовательная школа номер 44, номер 52 и лицей-интернат номер 84 имени Гали Акыш. QR-код һәм битлек мондый комплекты шәһәрнең сәүдә үзәкләренә керү өчен гадәти булган күренеш. Яңа ел бәйрәмнәре артта калды, әмма килүчеләр аз түгел. Сәүдә үзәкләрендә хәзер эше ничек алып барыла? Хәбәрчебез ачыклады. Сәүдә үзәкләрендә булганда мәҗбүри QR-кодларны узган елның октябрында үкерткәннәр. Әлегә кадәр электрон документ булу кибетләргә эләгү өчен бердән-бер мөмкинлек булып тора. Сәүдә үзәкләре ишекләрендә сакчылар даими кизү тора. Обстановка с QR-кодами. Понимающие люди понимают, показывают, не стесняются. Сталкиваются с тем, что когда люди из других городов приезжают, в каких-то городах уже не проверяют, но у нас вот по-другому. Сатучылар бәйрәм ажиотажына әзер иде. Әлбәттә, килүчеләрнең зур агымы белән эшләү җиңел түгел. Һәр кайсысының QR-кодын тикшергә һәм битлек режимын күзәтеп торырга кирәк булганда, эшләргә тагын да катлаулырак. Так как у нас в торговом центре находится общепит, в котором просто невозможно находиться в маске, большинство покупателей после общепита заходят к нам уже без наличия маски. Когда покупатель подходит на кассу, мы у него спрашиваем наличие маски, если его на нем нет. И также когда они заходят в зал, мы также интересуемся наличием маски. Но вообще у нас в магазине всегда все находятся в масках. А по поводу торгового квартала, естественно, многие не одевают маски. Шулда коронавирус белән хәл киеренке калашуга күрә чикләүләрнең йомшаруы турында сөйләргә әле иртә. Мәҗбүри QR-кодларның төп бурычы күпләп вакцинацияләү, бу белгечләр фикеренчә эпидемияны яхшырту өчен бердән-бер мөмкинлек. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда узган тәүлектә COVID-19 коронавирусын яктыруның 103 яңа очрагы ачыкланган. 7 кеше Шерне республикадан читтә яктырганы, калганнары авыру кеше белән аралашканда. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 12 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 11 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 43749 очрагы билгеле. Аларның 37090 терелгән, 229 узган тәүлектә. Яңа ел бәйрәмнәре тәмамлана һәм күпләр гирляндалар һәм мишураным тартмаларга җыялар. Кар көртләреннән торган тере чыршылар ишек алларын күпләп тутыра. Агачтан арынырга кирәклеген бик азлар гына белә икән. Яңа ел чыршыларын ничек дөрес итеп үтәләштерергә хәбәрчебез ачыклады. Тере чыршыларны кабул итү пункты 29-36 адресы буенча урнашкан. Шунда ук бәйрәмнән соң калган шампан шәрбә һәм шәраб шешәләрендә тапшырырга мөмкин. Һәм булар барысы да бушлай. Бар тик чыршы уенчыкларсыз һәм мишурасыз булырга тиеш дип билгеләп үтәләр экологик компанияда. Җыелган чыршылар җентекләп сортировкалау үтә. Далее мы эти елки отправляем либо к себе на переработку, на утилизацию, то есть посредством шредера мы будем отапливать наши АБК, либо отправляются уже на животноводческие фермы. Кстати, если есть у кого желание, то есть мы можем предоставить данные елки. Они очень прекрасно служат подкормом
и подстилом для животных. Яңа елга кадәр агачларны сатмаган эшмәкәрләр дә чыршылардан орыналар. Зур күләмдә тапшыру өчен экология компаниясе белән түләүле нигездә килешү төзергә мөмкин. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Кирилл Хамзей, яңалыклар. Әгәр сезнең дә бер чөп торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашадан юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8 909 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Сауд Арабстанында Дакар 2022 ралли-рейді дәвам итәм. 8-нче этаптан соң Шоллы командасы лидерлыкны ныгытты. Беренче 4 урынны КамАЗ-мастер экипажлары алды. Финишка Дмитрий Сотников беренче булып килде. Ул шулай ук гомуми зачетта алда бара. Дүшәмбе көне экипажлар 395 чакрым араны узарга чыкты. Курс көньякка Вади Эль-Давасерга ятты. Юкка гына Сауд Арабстаны дюннар һәм ком белән танлыклы түгел. Ралли-рейдта катнашучылардан максималь концентрация таләп ителде. Дөрес булмаган гамәлләр вакытны югалтырга китергә мөмкин иде. Барысы да 140 километрда үзгәрә. Тяжело очень, когда ты едешь первый и нету ориентира, нет следа как раз грузового, только внедорожные были следы. Но, в принципе, даже это не проблема для нас. Больше нам доставил проблем впереди идущий внедорожник, который не сразу пропустил. Даже не то, что не сразу, он вообще не пропустил. Дүшәмбе көне Эдуард Николаевка да җиңел булмады. Аның экипажы механик җитешсезлекләр белән очрашкан. Шуңа күрә узышчылар темпны киметмәскә дигән карар кабул иттеләр. Гаять зур дюннар йөк зачеты лидеры Дмитрий Сотниковның тизлегендә дә чагылыш тапты. Не писали дугу, а просто резали прямо по этим холмикам. Они были низкие, видимо, где-то попал кусок травы, вот эти верблюжьи колючки между колес, и все это, в принципе, не страшно. Они хуже, когда ветки, деревья такие торчащие, они втыкаются и ломаются. Ну, старались беречь колеса, было каменисто достаточно. Но в целом сегодня сработали классно, ошибок не было, и хорошо дюны проехали, и вторую часть. Потерь вообще не было, сегодня все ходом, все прям чисто проехали. Контроль нокталарда йөк машиналары санаулы минутлар бүлештеләр. Мартин Ван ден Бринк узышны ышанычлы башлап җибәрде һәм лидерлар темпын саклап калды, ләкин кыенлыкларга юлыкты һәм 50 минутка соңрак килде. Йөк зачетының 8-нче этабында беренче 4 урынны КамАЗ-мастер экипажлары Дмитрий Сотников, Андрей Каргинов, Эдуард Николаев һәм Антон Шибалов алды. Генераль классификацияның лидеры булып Дмитрий Сотников кала. Сишәмбе көне узышчыларга чираттагы буҗра этабын узарга туры килде. Махсус участокның озынлыгы 287 километр тәшкил итте. Лилия Гатина, Елена Камалова, яңалыклар. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 9 по 16 января в ВЦ «Экспокама» распродажа шуб и головных уборов. Женские и мужские дубленки. Акция «Принеси старую шубу и получи скидку на новую».